да күптәннән гармун моңнары яңгырамаган иде. Бүген бездә танылган музыкант Айнур Муратов. Айнур нинди көй яңгырады? Авыл көйе яңгырады. Менә бу бигрәк үзенчәлекле гармун, әйме сөйләп китегез әле әлеге уен коралы турында. Әлеге уен коралы бу инде безнең Талиян гармон дип атала. Бу гармонның мастеры Лаиш районында яшәгән 19 гасырда Гордеев фамилияле мастер. Фамилияләрнең үзенчәлекләренә килгәндә, безнең гармоннар бит инде Вараксин гармоны бар, аларның менә бу әлеге регистрлары эшли торган булган. Кызганычка каршы әлеге гармонда юк. Бу 5 тавышлы, 14 телле, һәм инде сул ягында 3 бакасы, аккорды һәм инде свистулькасы булган бу әлеге инструмент. Инде безгә кыңгыраулар ул Самара өлкәсеннән, Гали авылыннан, Гали гармоннарыннан кергән кыңгыраулар. Ул безнең Вараксин гармоннарда алар булмый. Аны әкренләп безнең татар халкы инде күреп алып, шулай регистрлар куя, кыңгыраулар куя. Инде безнең классик талияннарда кыңгыраулар булмый. Менә кыңгырау нәрсә көйне матуррак яңгырарга мөмкинлек бирәме, ни өчен куела ул хәзер? Кыңгырау ни өчен куела дип, әлбәттә ул үзенең теге изюминкасын кертә. Һәрбер көйгә бигрәк тә инде бию көйләрендә булганда ул бик шәп, яхшы яңгырый. Шул әлеге гармон инде безнең сул якта бары тик 2 генә аккорд. Анда инде безнең субдоминанты һәм тоника музыкаль яктан караганда. Инде ул диатонический строй дип атала инде. Гармоннарны әлеге гармонда 14 тел. Алар була төрлечә заказга эшләтеп, 12 телле дә була, 13 телле дә, 14 телле, 15 под заказ эшләнә торган гармоннар. Айнур белән Файзулла Туишев дигән атаклы баянчыбыз бар бит инде, безнең гармончыбыз бар, әйме? Ул үзенең гармоннарына хатын-кыз исемнәре бирә торган булган. Аның коллекциясында 50ләп гармон булганы мәгълүм. Менә синең коллекцияңда ничә гармон бар һәм нинди исемнәр кушасың син? Әллә кушмыйсыңмы? Коллекцияга килгәндә, коллекция бик бай дип әйтер идем, чөнки төрле чорда туган мастерлардан алып калган гармоннар бар. Исемнәр кушу буенча, юк, мин исем кушмыйм. Үз исемнәре белән өйрәнелгән. Талиян минорка, икерәкле гармон. Икерәкле гармон, шуңа күрә андый үзенчәлек юк, Файзулла Туишевның кебек. Менә сине беләм, син Кукмара егете безнең, әйме? Кукмарада гармоннарга нинди караш, менә ничек уйнарга өйрәндең? Ничек уйнарга өйрәндем дигәндә, минем әтием бик күп еллар клубта аккомпаниатор булып эшләде. Һәм инде бабай, әни ягыннан да, әти ягыннан да һәрберсе музыкаль. Шул әтинең уйнавына гашык булып инде, әти мине өйрәтә дип артыннан йөрдем, әмма ләкин мине өйрәтүче булмады. Әйдә үзең ал кулыңа баянны дип, мин инде баянда өйрәнә башладым. 4 яшьтә һәм әкренләп инде талияннарны үзләштерә башладым. Курай, икерәкле гармоннар, кечкенә гармоннар. Шуннан соң инде шулай мәхәббәт уянып китте. Кукмара районына килгәндә, әлбәттә, безнең Кукмара районында атаклы Баламишкин дигән ансамбль эшләп килә. Анда инде үзешчәннәр дә бар, профессионаллар да бар. Анда талиян, баян, җыр белән шулай матур итеп алып баралар алар. Әйдә, бию көйендә уйныйсың әллә беләрне? Бию көйен әлбәттә, хәзер менә Балташ районына гына хас булган, анда Шабата дип атала инде, алар бик яраталар бу көйне. Менә теләсә кемне дә гармонда уйнарга өйрәтергә мөмкинме? Теләсә кемне дә өйрәтергә була, шул тапа иң мөһиме теләк булырга тиеш. Монда 200% дип әйтик, теләк. Һәм инде күпмедер дә булса, теге слух дигән әйбер булырга тиеш. Һәм инде Үҗәтлек кирәкме әллә? Үҗәтлек тә кирәк, алар һәрберсе кирәк. Әлбәттә, Сабырлык. Сабырлык, аны
ойнарға үйренерге утыргач, карап турушка бит инде итальян гармонда теге жеңил кебек дейли, әмма да лекин ул алай түгел. Ул бик авырлык белән берилә итальян гармонда уста итеп башкарыр өчен. Аны инде без бит теге хәзерге вакытта һәр районга 2 итальян таратып чыктылар. Бу президентыбыз Рустам Нургалиевич Миннеханов тәкъдиме белән Айрат Харисов ясады. ул итальяннарны ул ясады. Һәм инде бу милләтебезне саклап калуга, аның моңын, җырын саклап калу өчен бик зур гамәл булды. Бәлкем берәр матур көй белән тамамларбыз да. Әлбәттә. Әйдәгез баланышкин көй белән шулай итеп, матур итеп тамамлыйк.